Biz de аңа кирәк булса насихат, кирәк булса ярдәм кулын сузабыз. Әмма ләкин беркемгә дә сөйләмәбез аның шушы хәлен. Чөнки ул безгә сер итеп сөйләде аны. Төрле хәлләр булып тора. Төрле хәлләр. Бу теге дөнья. Дөньяда бер кушаны белмәсең, нинди хәлгә эләккәнегезне. Менә яшисең, карыйсың, хәлең үзгәрде. Бит күп хәлләрне сөйләп булмый башка кешеләргә. Дустың бар. Дустыңа сөйлисең, ул сиңа кирәк булса ярдәм итәр. Шушы хәлендә. Әлбәттә, дустың синең ничек әйтик, шатлыкны ишетсә, шатланырлык бер дус булсын. Менә сез дә шундый бер дус булыгыз. Әгәр дустыгыз сезгә яхшы хәбәр китерсә, шатлык китерсә, шатлык хәбәр, сөенегез аның өчен. Һәм Аллаһтан сорагыз, Аллаһ Тәала тагын да күп сөенечләр китерсен шушы кешегә, дустыма. Шулай җәмәгать, дусларны сайларга белергә кирәк шул. Ая. Ардан һәр вакытта хуш исләр килә, имам. Кеше бу дөньяда шулай яши. Нәрсә белән шөгыльләнә? Ягъни аның тормышы нинди? Аның тирәктәге кешеләр дә шундый. Теге әйтәләр бит, дусларга карап, кешене әйтергә була, имам. Ай. Карыйсың дусларына, нинди дуслар? Димәк, кеше дә шундый. Менә бер кардәш бик матур чагыштырма биргән. Миндә начар бер гаятем бар иде, тәмәке тарта идем ди. Һәм янымда гел тәмәке тартучылар иде. Тәмәкене ташлагач, дуслар алмашынды ди минем. Хәзер дуслар арасында тәмәке тартучы юк ди. Я тәмәке тартучы дуслар тәмәке ташлау аны кебек ташлады. Яки һич киттеләр, югалганнар. Күрәсезме? Безнең тормышыбыз нинди, ничек без яшибез, әйме? Тирәктә дусларыбыз шуны булачак. Я без аларны алмаштырабыз, әйме? Ягъни аларның гадәтләрен алмаштырабыз, алар безгә карап алмашана, әйме? Яки алар юкка чыга. Аллаһ Тәала шулай эшкәртә. Бу Аллаһның бер ничек әйтик, бер бүләге безнең өчен. Ул һәр вакыт безнең тирәгебезне шулай эшкәртеп тора. Үзебезнең хәлебезгә карап. Үзебез нинди хәлдәбез, үзебездә нинди сыйфатлар булса, шул сыйфатлар безнең дусларыбызда булачак. Булачак. Аллаһ Тәала начар дусларыбызны юкка чыгара башлый. Чөнки алар кирәк түгел. Алар безне һәр вакытта нишлиләр? Туктатып торалар. Начар эшләргә тартып торалар безне. Шуның өчен без үзебезнең иң беренче үзебезнең тормышыбызга диккат итәргә тиешлебез. Игътибар итәргә тиешлебез. Ничек без яшибез? Нәрсә эшлибез? Аллаһның әмерләрен үтибезме, юкмы? Аллаһ безне нәрсәдән тыйса, шулардан тыелабызмы, юкмы? Әгәр шуларны үтәсәк, безнең дусларыбыз да шуның бездән генә тора. Дусларыбыз да бездән тора. Һәм беләбез бит, дуст дигән исемне бөтен кешегә биреп булмый, бөтен кеше дуст була алмый. Ул бәлки синең белән йөридер. Иптәшең. Иптәш тә түгел инде, ничек әйтик. Теге эш иптәше, эштә бергә эшлибез, мәсәлән, яки бергә укыйбыз. Әле ул дуст түгел. Дустның бик күп шартлары бар. Һәм без дә, әгәр безнең дә дуст буласыбыз килсә кеше белән, без дә шушы шартларны үтәргә тиешлебез. Менә әле үтеп укыдык бит әле 4 нәсихәтне, шушы нәсихәткә без дә үзебез дә лайык булырга тиешлебез. Шушы нәсихәтләр бездә дә чагылырга тиеш. Без дә шундый микән? Яхшы кеше безгә дуст дип әйтә ала микән? Менә шуңа бик игътибарлы булыйк, җәмәгать. Ва ахиру дәъвана анил хамдулиллаһи раббил аламин.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerin Rabbisi terbiyesi ve Allah Subhanahu ve Teala etken barcha sanalarımız ve şu maqtovları bulsaydı, hakikatte Allah Subhanahu Teala bizlerini de yerden yarattı, hem yerge qaytaracak. Ona ibadet kılabız, ona Allah'lıyız. Allah'ına barcha hacetlerimizni, kereklerimizni soruyuz. İlla meğer hak Allah Subhanahu Teala eğer de özünün bir bendesen şu hak yolundan, İslam dininden taypıldırsa ona hiç yardımcı bulmayacak. Hemen de şulayet eğer de Allah Subhanahu ve Teala özünün bir bendesen şu hak yoluna, İslam dinine kundirse ondan hiç kim çıkara almayacak. Hemen de şehadet getirip aytırız. Eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka ilah yok. İlla meğer Allah Subhanahu ve Teala bizlerini özünün Kur'an'ı bilen müşerref kılışı, hemen de özünün Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aşağı İslam'a getirişi, yakşılıkka öndeyişi, yamanlıktan tüyüşü bir hem mengelik deyimiz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhammed aleyhisselam hakikatte Allah'ın kulu. Bendelerin en kurkemi, en gadeli, en oluğu. Hemen de özüne tapşırılgan işine yerine yetkirmişe dünya yüzünden gitmevşi. Hemen de en mühimi Allah Subhanahu ve Teala'nın sözü bulgan Kur'an-ı Kerim'ni hem özünün sünnetin bizlerge miras hem emanet etip kaldırışı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge bizden yüreklerimizin en türünden çıkan salavat şerifeleri bulsaydı. Hemen de şunun sonunda bugün bu mübarek günün irtesinde irten durup gusüllenip, paklanıp, taharetlerini alıp, histap pak kiyimlerini giyip, hemen de yolda kilgende indi takbirlerini aytıp, indi min de şuşu imanlı kişiler bilen bir safta bulayım, şuşu gayet bayramına keleyim deyip, şu Allah'ın yurtta bulgan mescidine kelgen gayet kardeşlerim, sizlerini İslam'ın en kurkam selamı bilen selamlap, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh deyim. Allah'ın büyük selamı, rahmeti ve bereketi barşalarımızga bulsaydı. Şimdi Allah Subhanahu Teala şu bayramlarımızı mübareklerden kılsaydı, şun mağanasında sizlerine şallı muktasibet isiminden, şu mahalle isiminden, şahsen uz isiminden şu izgi mübarek günlerge gaydıl atka kurban bayramı günlerine irişi bilen ihlas gününden tabiri getim. Allah Teala bereketten ayırmasın, isenlik, eminlik birsin. Allah Subhanahu Teala kılgan barlık amel ibadetlerimizni, şol taraftan okugan namazlarımızını, bergen sadakalarımızını, öyle şalınmagan, şalınacak kurbanlarımızını da Allah Subhanahu Teala kabulluklarga eriştirseydi. Şimdi elhamdülillah mine aytkani bir şey, şu yıl boyu kütüp olgan bayramda bizge kelip yettik. Elhamdülillah. Şimdi şu bayram bizde gene tügül, bütün dünyada, dünyanın bir gene pişmağı da yoktur. Şu bayram etilmegi. Elbette Allah'ın rahmeti bilen bu dünyaya keldik. Hemen de elhamdülillah Müslüman bulup yaratkan Allah Subhanahu Teala bizlerini hemen de Müslüman bulup bu dünyadan da giderge Allah Subhanahu Teala özü nasip etsin cemaat. Bugün elbette indi zor bayramımız. Şu kardeşlerimizge de indi bana birbirine vagazlaşırga hani Allah Teala'nın nimetlerine, hambuletlerine iske alırga yine de bizim barbızga da bir sebep buldu elhamdülillah bugün. Kurban indil mağlum ki yamagat biz onu biliriz. O yakın bulu yaki Allah'a yakın oyu degen söz. Kurbanın mağnası biz elbette indi Allah Teala her vakitte yakın bulurga tiyiş bizdir. Hemen de mine şu Zülhicce ayının ayında jir şarının bütün pişmaklarından dağın Müslüman kardeşlerimiz illa meğer bir oranga jilalar. Onda bulsa özlerinin üstlerinde 5. farız bulup durgan, tiyiş bulgan, haşgan bilen, ötemniyeti bilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doğan, yaşayan hemen de
İbrahim aleyhisselam bilen İsmail aleyhisselamın tarihi bilen böyle urunlarga Mekke-i Mükerreme şehirlerine indi jıyıldılar. Elhamdülillah türlüsü, türlü tüstü, türlü tilde söyleşeler, dereceleri de türlü, mal mütketleri hem boylukları da türlü. Ama anda alar barsa da birtiniz. Barsa da birtiniz. Hem indi elbette alarını indi bir kelime jidi Allah bilse La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Birleştirdi bütünüzünde. Elbette indi şu hoş kulu bizning şehrimizden şulay köpkene kardeşlerimizge nasip buldu bir yılgası yılına. Indi alar barsa da elhamdülillah isanimin bara bittiler. Bunun sükümde indi hac amellerine kiriştiler. Elhamdülillah. Indi alarga dileybiz, alar bizim için, biz alar için her vakti duada. İnşallah indi alar şu hac amellerin tulusu bilen ötep, indi özlerinin turgan jirlerine, ailelerine isanimin koyta bitsin dip, biz de alar için dua kılabız. Indi elhamdülillah bizning şehrimizden 200'den artık kişi bugün sükümde şu hac amelinde ana kişi ağlarında elhamdülillah Arafa itagında buldular. Arafa tağında buldular. Anın itagında buldular deb aytira kerak. Arafa degen indi tushunchani biz sizning bilan ko'plarimiz bilamiz. Narsa bilan beyle deganda albatta indi Adam atamizni ham Havo onamizni Alloh subhanahu taolo jannatdan chiqarib yerga tushirgandan so'ng, yerga tushgandan so'ng alarning birsin bir yerga, ikkinchisi bir yerga tushirdi. Yoki birisi Hindiston yerligine tushsa, ikkinchisi Arab yerliginde bo'ldi. Orasini shamolan bo'la shular bit. Hammalar mana shu birsin birisi izlab ko'p yillar yurdilar. Birsin birisi izlab. Ham nihoyat Allohning rahmati bilan shu Arabiston yerliginde Mekke yanında Arafa tağında yoki Arafa halk qulog'ida uchrashdilar. Ham endi yo'lashib, shulay dik shotlanishib, Allohga shukr etib duolarini qildilar. Albatta Alloh taoloning duolarini qabul etdi. Ham endi mana shu halni bizning hojilarda o'tdilar. Ular shu Arafa etagina keladilar, chunki bu Allohga eng yaqin o'rinlar. Ham endi Alloh subhanahu taolo albatta o o'rinlarda barcha duolarini qabul etdi. Hem endi ertadan kelib, alar kecha kuni bo'yi shunda quyosh botgancha shunda bo'ldilar. Quyosh botardan chiqib ketdilar. Hem endi shu kuni bo'yi shunda amal ibodat qilib, duo qilib o'tirdilar. Albatta o'zlari uchun so'radilar, yaqinlari, qardoshlari uchun so'radilar. Duo qildilar, o'zlariga kerak bo'lgan butun hojatlarini so'radilar. Hem endi bizning uchun da, sizning uchun da har biri uchun duolarini qildilar. Bizning Cumhuriyetimizde de, şehrimizde de tanışlık, eminlik, bereket bulsun dedi. Elhamdülillah. Şimdi kurbanla ettik, Allah'a yakın bulu dedik. Elbette uluk berimde Allah'a nerse bilen yakın bulabilsin. Bu hakta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisini iska çürük ötü gerek bulur. Allah Teala'ga Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, Allah Teala ko'ngillariingizda imonlaringiz, ixloslaringiz erisha. Allah rizoligi uchun solingan qurbonning qonundan birinchi tomsiz yerga tushgancha Allah shu kishining gunohlarini yo'q etadi. Yoki Allohga narsa bilan yaqinlaymiz, ixloslik bilan, taqvolik bilan. Allohning amrini o'tab. Qurbon solganda da butun boshqa bir niyat bo'lgan tegish tugul, it de yok, ne de yok. Ama kurban çalganda elbette Allah'ın emrini ötep, Allah'a ihlaslıkını, takvalıkını görsatabiliriz. Şolay bilse de, sizin çalgan kurbanınızın birinci tamşısı yerge düşkençe Allah Teala okşan günahlarını yok etedi. Karagız cemaat. Bana haç kılgan kişi bilen de şolay yok. Eğer de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer de kişi hac kılıp hem hacı kabul bulsa, o yeniden de arasından tuğan bala şekilde buladı.
Ничек дөньяга бала гөнаһсыз килгән шикелле булса, нинди яшьтә булуына карамастан, әгәр дә хаҗы кабул булса, янадан да анасыннан туган бала шикелле чип-чиста булып кала. Менә Курбан чалуда, менә хаҗ кылуда икесендә бәясен аңладык җәмәгать. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәала безгә көч-куәт биргән, сәламәтлек биргән. Шушы сәламәтлегебез, көч-куәтебез бәрәкәтендә халал малга тап булдык. Ия булдык. Һәм инде әлбәттә шушы мал форсатында инде Курбан чалуга да ирешәчәкбез иншаллаһ. Аллаһ насыйп итсә, инде ниятендә булган кешеләр. Инде әлбәттә шушы бәйрәмдә иң беренче чиратта Курбан чалучыларның бүләге белән инде җәмгыятебездә булган ярлы мохтаҗларны куандырачакбыз иншаллаһ. Шуңа күрә дә инде Курбан чалганда кеше үзенең курбанын инде ишкә бүлү хәерле санала, шулай бит. Шушы курбанның бер өлеше белән инде үзебезгә калдырсак, үзебезнең гаиләбезгә булса, шуның бер өлеше, икенче өлеше белән якыннарыбызга, кардәшләребезгә, күршеләребезгә таратабыз яки инде мәҗлес үткәрәбез. Инде өченчесен без ярлы мохтаҗ кешеләргә таратабыз. Инде күргәнебезчә, бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның сөннәте, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай эшләде. Күргәнебезчә инде ислам бәйрәмнәре кешеләрнең кардәшлек мөгамәләләре içендә яшәүләрен булдыра. Яки бөтен әйбер шушы кардәшлеккә, якынлыкка, бер-береңгә булышуга китерә торган һәрберсе дә. Инде Курбан чалуның төп мәгънәсе әлбәттә Аллаһның ризалыгын алу булса, икенчесе менә шушы инде мохтаҗларны, ятимнәрне, фәкыйрьләрне сөендерү. Ягъни бар шундый гаиләләр, бар шундый кешеләр елына бер тапкыр бәлкем шушы Курбан чалганда Курбан итен ашаучылар яки елына бер тапкыр ит ашарга мөмкиндер. Андыйлар да бар. Безнең арада да бар алар. Башка илләрдә дә бар. Хәтта менә шушы бер Курбан гаете көндәрендә булса да кеше шикелле инде туганчы ит ашыйлар. Ислам диненең әмере әлбәттә менә шундый, бер-береңә булышу. Мөселман кешене һәр кемгә дә һәм үзенә дә һәр вакытта да хәерлене тели һәм хәерле булырга куша, хәерлесен тотырга куша. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, үзең өчен, үз шәкысың өчен яраткан нәрсәне башкалар өчен дә эшләде. Үзең яраткан әйберне башкаларга да эшләде. Үзең нәрсә яратсаң, шуны башкаларга да эшләде. Менә шушы хадис шәрифкә инде бәян, әгәр дә һәр бер мөселман үзенә шушы хадисне яшәү кануны итеп үзенә алса, динебез дә үсәр, җәмгыятебез дә ныгыр, инде киләчәккә иншаллаһ өметебез дә булыр. Үзебезгә теләгәнне, үзебез өчен үзебез яратканны башкага да яратсак, бөтенсе дә хәерле булачак җәмәгать. Икенче бер хадисендә дә кешеләрне канга батырган, кан куючы террорист демей, кулыннан һәм теленнән ни хәтта. Кулыннан ярар, теленнән башкалар бернинди дә зарар күрмәгән кеше чын мөмин, чын мөселман. Менә мөселман кем? Ла зарар ва ла зирар, яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөселман кешесе үзенә дә башкаларга да зарар китермәй. Хәтта теле белән дә. Икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, үзе өчен сөйгәнне башка мөселман кардәше өчен дә сөймәгән кешеләр дә камил иманлы булмаслар. Без инде берсенә яраткан дип әйтәм, моны сөйгән дип. Үзенә сөйгән әйберне, үзенең кардәшенә дә сөймәгән кеше чын хакыйкый мөселман түгел. Үзебезгә теләгән әйберне без башкаларга да теләргә тиешбездер. Башкаларга да булдырырга тырышырга тиешбездер. Шул вакытта хакыйкый мөселман булабыз диде.
Менә бу ислам диненең асылы инде җәмәгать. Асылы. Әлхәмдүлилләх, Шәввал, Зулкагда, Зулхижа айлары да инде килеп җитте, үтеп китте һәм килеп җитте кайсы. Бу инде хаҗ айлары дип атала. Шәввал белән Зулкагда айларында гомрә кылсак, Зулхижа аеның 8, 9, 10 көннәрендә инде улуг хаҗ фарыз ителгән. Хаҗ дип инде Мәккәгә барып, билгеле бер гамәлләрне кылу белән бергә Каббатулларны зиярат кылуга әйтелә. Аны инде беләбез. Ислам диненең бер бишнең берсе, бер нигезе үз гомерендә бер тапкыр инде кеше барып хаҗ кыла икән, аның өстеннән төшкән була. Мөмкинлеге булган кешенең үз гомеренә бер тапкыр барып хаҗ кылды икән, ул ислам диненең бер баганасын үтәгән була. Һәм инде монда хаҗ турында инде Аллаһ Субхана Тәгаланың аяты кәримәсе бар. Имран сүрәсе 90 аятында көче җиткән дигән гыйбарә нәрсәне аңлата дисәк, нәрсә көче җиткән кешеләргә Каббатуллахка Аллаһ йортына барып, аның йортына барып хаҗ кылу. Хаҗ кылуны шушылай итеп Аллаһ Субхана Тәгала безләргә фарыз итте. Кемнең мөмкинлеге бар, шушы мөмкинлек булган кешеләргә Аллаһ Тәгалә каршында булган бурычларыннан аның йортына хаҗ кылу. Әлбәттә, хаҗ кылган кеше инде сау-сәламәт булырга тиеш, матди яктан да кыйнаклар кичермәгән булырга тиеш. Инде үзе китсә, үзенең гаиләсенә дә анда җитәрлек мал һәм акча калдырып китәргә тиеш була. Гаиләсеннән аерып алып китәргә ярамый. Бүгенге инде бәйрәмдә беләбез без Ибраһим галәйһиссәлам белән Исмәгыйль галәйһиссәлам тарихына бәйле. Инде Ибраһим галәйһиссәлам беләс күп еллар инде олы яшьтә булуына карамастан 90 яшьләр тирәсендә булган дип әйтелә. Баласы булмый, инде ул Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп сорый торган була һәм инде сорый шулай итеп һәм инде бала булса, бала туса, угыл булса, хәтта аны үзенә багышлар идем дип шушылай дуга кылып Аллаһ Тәгаләдән сорый. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әлбәттә инде бу баланы бирә. Һәм инде Ибраһим галәйһиссәлам да үзенең вәгъдәсен дә онытып җибәргән була. Чөнки нинди яшьтә булуына карамастан Ибраһим галәйһиссәлам хәтта шиге булганда да 90 яшьлек кешедә бала булу мөмкинлеге бит инде без беләбез, шулай бит. Әмма Аллаһка ул бер нәрсә тормый, Аллаһка бер бул дип әйтү җитә һәм улай бер булачак. Һәм инде әлбәттә инде бала да туды, инде 10 яшенә җиткәннән соң төшендә Ибраһим галәйһиссәламга Аллаһның әмере ирешелде, инде балаңны миңа багышла дип. Яки Ибраһим галәйһиссәламга да үзенең улы Исмәгыйльне курбан итәргә кушуын. Курбан итәргә кушуын. Һәм инде әлбәттә ни яратмасын, ни көтеп алган баланы Ибраһим галәйһиссәлам үз Аллаһның әмерен үтәргә бер чиксез риза иде. Үзенең йөрәк парәсе булган баласын курбан итәргә әзер, чөнки Аллаһның әмере шундый булды. Һәм инде үзенең баласына да белгертте. Исмәгыйль галәйһиссәламга да әйтте: "Я улым", диде, "Мен сине Аллаһның әмере шундый, мен сине курбан итәргә тиеш булам. Аллаһ шулай кушты" дигәч, әле 10 яшьлек баланың да иманына карагыз. Икесенең дә иманын Аллаһ Тәгалә сынады. Бала да шул вакытта иятин, Аллаһ нәрсә кушкан булса, шуны эшлә, мин сабыр итәрмен, мине сабыр итүчеләрне табырсың дип әтисенә әйтә белде. Һәм инде шуннан соң җыенып чыгып киткәндә дә, мин әйтәгенә барганда да, 3 урында шайтан кеше сыйфатына кирип Исмәгыйль галәйһиссәламга фитнә салды. Фитнә салырга тырышты. Кая барасың? Синең бит атаң хайван урынына шалырга бара дип. Шулай итеп аңа дөресен әйтте. Әмма Исмәгыйль галәйһиссәлам нишләде? Аның шайтан икәнен таныды һәм аны таш атып булды, шулай бит. Менә шушы гамәлләрне дә бүген сөкендә инде менә бүген инде безнең хаҗилары беренче ташларны атачаклар. 3 көн буе шушы итеп, шушы 3 урында ташларны атачаклар иншааллах. Һәм инде менә шушы вакыйгалардан соң инде мөселман булган кешегә хаҗ кылу һәм инде курбан чалу йөкләнә.
шулай корбанны матдияттан җитешлек кеше генә чала ала. Быел инде аның күләме билгеләнгән. Чөнки аны ачыклыйлар, казыйлар. Кеше кайыр вакытта аңламый кала, кемгә тиеш түгел, кемгә ваҗиб, кемгә юк икәнен аңламыйлар, ничек итеп исәпләргә икәнен белмиләр. Шуңа күрә җайлы булсын өчен аны казыйлар санап чыгаралар. Нашы үзеңә кирәк булган хаҗәтләреңнән соң 20 мең артык акчаң бар икән, уңа кирәк хаҗәтләреңнән соң син инде корбан чалуга тиеш буласың. Яки ул кешегә, ул гаиләгә корбан чалу ваҗиб була. Моны инде үзегез һәрберегездә билгелисез. Һәм инде әгәр дә шундый малыгыз, мөлкәтегез бар икән, сезнең өстегездә корбан чалу ваҗиб булып тора. Моны эшләмәсәк, инде Аллаһ Тәгалә каршында гынаһ кылган булабыз. Инде мен корбанга нәрсәләр тиеш икәнен хәзер сезләргә әйтеп тормыйм. Алар инде билгеле. Әлхәмдүлилләһ. Безнең инде корбан чала торган урыннарыбыз бар. Ул Сидоров килистәсендә, әлхәмдүлилләһ, бөтен кешегә дә анда мөмкинлекләр бар. Үзенең мөмкинлегенә карап, анда барып, сайлап алып, инде корбанны чаларга була. Анда чалучылар да бар, булышучылар да бар, иншаллаһ. Менә бу мөмкинлекләр, әлхәмдүлилләһ, булдырылды. Аллаһ рәхмәтләре булсын. Менә администрациягә безнең менә мэрыбызда менә минем каршымда утыра, сезнең белән ничә ел менә шулай гаеткә килгән. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ разый булсын, Аллаһ кабул итсен. Менә бу эшләр бергә эшләнә. Әлхәмдүлилләһ, анда инде бик күп эш. Шушы эшләр эшләп, бүген халыкка инде менә корбан чалу мөмкинлеге тулысынча булдырылды дип әйтергә кирәк. Һәм инде сүземне дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның бер хадисе белән тәмамлыйсым килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Корбан бәйрәме көннәрендә Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ ризалыгы өчен чалынган корбаннан да яхшырак нәрсә юк ди. Корбан бәйрәме көннәрендә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен чалынган корбаннан да яхшырак гамәл юк ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен җәмәгать. Безләргә дә корбаннар чалуга, шушы чалган корбаннары бәрабәрендә ишеттек. Хадисләрдә шулай бит, гынаһларыбыздан арынырга, Аллаһның әмрен үтәргә, Аллаһның ризалыгын алырга. Чөнки әле бу корбаннар, без хадисләргә таянып беләбез, шушы корбаннарга инде әле кыямәт көнендә сират күперен кичкәндә шушы сарыкларга утырып чыга дип әйтелә. Алар күп булса, алар көр булсалар, алар тиешле булсалар, иншааллаһ, шушы чалган корбаннарыбыз безләрне яшен тизлегендә инде сират күперләренә үткәргә шулай насыйп итсә иде. Инде җәмәгать тагын берәй-берне искәртәсем килә. Әлхәмдүлилләһ, күппәргез күргәндер. Без инде мәдрәсә дип әйтсәк инде ул артыграк булыр. Ул безнең инде уку бүлеге, уку корпусы дип әйтәк инде. Чөнки безнең мәчетебездә класслар җитешми, уку класслары юк. Без инде шуның өчен җир булгач инде алдан ук монда инде мәчеткә кирәк булган кайбер бүлмәләрне генә булдырак та инде классларны, мәдрәсәне соңыннан төзербез дигәч, менә инде әлхәмдүлилләһ төзи башладык. Беренче катын инде күрәсез, ул 2 катлы була, 400 караваттан артык. Анда инде класслар да була, тагы кирәкле бүлмәләр дә, һәм инде бер имамга йортташында булачак иншааллаһ. Менә шушы изге эштә инде сезләрне булышырга чакырам. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, кем инде мәчет, мәдрәсәләр, юллар, күперләр, кыялар казытты, булышты аларны эшләргә, андый кешеләргә Аллаһ Субхана Тәгалә инде җәннәттә аерым йорт куям ди. Бу безләргә дөньялыкта бирелгән форсат, мөмкинлек. Әгәр дә инде мөмкинлегегез бар икән, шуңа күрә бу инде форсатны кулдан ычкындырмаска кирәк җәмәгать. Чөнки бу биналар, бу корпуслар, бу класслар, бу мәдрәсәләр безгә кирәк, безнең балаларыбызга кирәк, мөселманнарга кирәк. Шуңа күрә мөмкин булган кадәр шушы эштә дә инде иншааллаһ сезләрне ярдәмгә чакырам. Аллаһ Субхана Тәгалә илкеннәребезгә иминлек, бәрәкәт, тынычлык бирсә иде. Бүген әлхәмдүлилләһ, менә шушы тынычлык бик мөһим. Дөньяда тынычлык юк икәнне күрәбез.
Бездә әлхәмдүлилләх тынычлык, менә шу булган тынычлыкны сакларга чакырам. Мен аны һәрбер гаеткә әйтәм, чөнки бу бик мөһим, бик мөһим. Инде без чын гына әйткәндә хәрәмнән ничә еллар әлхәмдүлилләх иминлектә яшибез. Ачлык юк, ялангачлык юк, һәм башкасы юк. Әлхәмдүлилләх иминлек, тынычлык, бәрәкәт, мәчетләребез бар, мәдрәсәләр салабыз. Әлхәмдүлилләх шулай бит. Тынычлап килеп намазлар укыйбыз, гаетләргә җыелабыз, урамнарда халык. Әлхәмдүлилләх шушы мөмкинлекләрдән әлбәттә инде файдаланыйк һәм инде әлбәттә шушы тынычлыкны, иминлекне, бердәмлекне, татулыкны, дуслыкны, бергәләшеп эшләүне, ярдәм итүшене инде үзебезгә бер өлгү итеп алырга кирәк, иншааллах. Шулай булса, иншаллах, инде иң мөһиме Аллаһка шөкер итү. Шулай бергәләшеп Аллаһка шөкер итсәк, Аллаһ юлында инде тырышсак һәм инде Аллаһ кушканнар үтәсәк, иншааллах, инде ахирәттә мәңгелек җәннәтенә ирешербез. Аллаһ шуны насыйп итсен, иминлектә, бәрәкәттә буларга үзе насыйп итсен. Инде бәйрәм 3 көн бәйрәм итәбез. Шулай бит шушы бәйрәм көннәрендә якыннарыгызны, кардәшләрегезне, әти-әниләрегезне, туганнарыгызны барлагыз, аларның күңелләрен күрегез, кайтыгыз, күрешегез, матур сүзләр әйтегез. Сезнең алардан да кадерле кешеләрегез юк. Күршеләрегезгә һәм башкаларга онытмагыз, чәй өстәлләр артына чакырырга һәм инде хәлләрен белергә, инде дөньядан үткәннәрегезне, якыннарыгызны, әгәр дә әти-әниләрегез киткән икән, якын кардәшләрегез киткән, мөселман кардәшләрегез киткән, аларны дуга белән искә алырга онытмагыз. Чөнки бу көннәр алар бәрәкәтле көннәр, бу көннәрдә Аллаһ Субхана тагала дугаларны кабул итә. Күбрәк дуга кылыгыз һәм инде күбрәк амал гыйбадәттә булыгыз. Аллаһның бәрәкәте булсын, Аллаһның рәхмәте булсын барчабызга да җәмәгать. Хәзер инде без Аллаһ насыйп итсә гаит намазын укырга әзерләнәбез, иншааллах. Гаит намазының әзрәк тәртибен генә аңлатып китәм. Чөнки ул бераз искә генә төшеп үтәсем килә, бераз намазлардан аерыла. Нәрсәсе белән? Ул да булса тәкбирләре белән. Башка шушы ике рәкъагатлы намаз, ничек ике рәкъагатлы намазларны укыйбыз, фарызмы, сөннәтме, шуның шикелле укыйбыз, әмма монда инде без аерым тәкбир алабыз. Ул да берсе беренчесе сәнәне укыганнан соң, сәнә ниятләп намазга кергәннән сәнәне иштән барыбыз да укыйбыз да, аннан соң инде 3 тапкыр кулларны күтәреп тәкбир алабыз, имамга йөреп. Аннан соң инде имам тиеш булган сүрәләрне укый, Фатиханы укый, бер сүрәне укый, рукук кыла, сәҗдә. Икенче рәкъагатка баса, шулай ук инде Фатиха сүрәсе һәм бер сүрә укып, рукукка китәр алдыннан тагын янәдән дигән 3 тапкыр кулыбызны күтәреп тәкбир алабыз һәм 4-нчесе белән рукукка китеп, шулай итеп инде ничек намазны бетерергә тиеш булсак, сәҗдә кылып, кагъдада утырып, сәлам биреп намаздан чыгабыз. Менә шундый тәртип белән, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Имамга йөреп барсак, иншаллах, тәртип булыр. Безнең инде беренче катта да кешеләр бар, анда да имамнар куелган. Аларга йөреп укырга кирәк булыр. Тышта инде әгәр дә кешеләр бар икән, анда булыр инде, анда да инде бөтенләй җиргә нитеп сәҗдә кыла алмасагыз, баскан киреш булса да укырга кирәк. Инде монда килгәч намазсыз калмагыз, намазда катнашыгыз, басып булса да намазны укыгыз, иншаллах Аллаһтан әҗерне алырсыз. Шулай итеп җәмәгать хәзер намазны ниятлибез, басабыз. Инде ниятлибез булай дип, илаһи ният кылдым. Гаит намаз үтәмәккә, 2 рәкъәгать гаит намаз үтәмәккә, юнәлдем кыйбла тарафына, йөдем ушбу имамга дип, аннан тәкбир алып инде намазга кирип китә торган булабыз. Инде сафланабыз, тыгызланабыз, тигезләнәбез җәмәгать. Намазны ниятлибез җәмәгать. Allahu Ekber.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تحصروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونحل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. آمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من تقدس ذاته عن الشرك والزوال ونطقت الأدلة بأوصاف الجلال والجمال. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من تحير في كنه ذاته العقول والأفهام وعجز عن إدراك صفاته الراسخون الأعلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أكرم عباده المؤمنين بالشهور والأيام الفصال أوجب في هذه الأيام على الأعلياء الحج والتواف بالبيت المكرم عند الكبير المتعال. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمد الله الذي لم يتخذ صاحبات ولا وليدا ولم يكن لك شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله في يوم الجزاء بأمر الله كريم المتعال صلى الله تعالى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه موصفين بحسن أخلاقه والأطياب الأحوال. يا أيها الناس اعلموا أن يومكم هذا يوم شريف وعيد لطيف للخواص والعوام، يوم عظموا قدره للأنام. عظموا هذا اليوم بالأنعام والإحسان وإيصال الأرحام. إن الله تبارك وتعالى أوجب علينا نحرا بقوله وانحر، فأمر خليله بذبح أولاده الأشهر فأفدي بكبش من الجنات بواسطة الملاك المقرب. ولا يجيب على الفقير على لا قول لا مقتبر، ألبدنه على سبعات لا وضنوا ولا معوز على واحد مجزئات. ولا يجيز يزل عجافاء العرجاء ومقاطعات الأذون الإلية. والذي لا يمشي على مناسك عند المذهب المقتبر. ضحوا عن أطياب أموالكم عظيمها امتثالنا لأمر رسول الله المقرر. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عظموا ضحاياكم فإنها على صراط متاعكم. فإن الله تعالى أوجب علينا تكابير التشريق وقبل فرض من
من فجر يوم عرفة إلا أخير أيام التشريق بقوله تعالى فذكروا الله في يوم في الأيام معدودات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية بالذكر الحكيم. فستغفر الله غفور لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم. الله جماعة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل الطاعات أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا وعشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الخلفاء الراشدين والأمراء المدين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم وشاكروه ويزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى أولى وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر من السماء والقيامة شافعا إلى الجنة رافعا إلى الخيرات كله لله وإماما يا رب العالمين. Ushbu qilmish oyat namozlarimizni, ushbu oyati karimalaringni, ezgi murod maqsadlarimiz bilan bergan sadaqalarimizni, qilgan barliq amal g'iybatlarimizni Robbim o'z rahmatlari bilan qabulliqlarga eshittirib, endi ushbu o'qlarimizda bo'lgan barliq kamchilik va xatolarni Robbim mag'firlarda aylasang edi. Endi Robbim ushbu o'qlarimizdan hosil bo'lgan ajr va savoblarni ushbu dunyo yuzida rahmat etib berilmish payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ruh shifna erishib, ana ruhini shod qilsang edi. Hamda bizlarning g'azimmatlarni qiyomat kunida mahshar maydonida Robbim payg'ambarimizning de shafaatlarini loyiqlarda aylasang edi. Ya Robbim Alloh endi ushbu o'qlarimizdan hosil bo'lgan ajr va savoblarni payg'ambarimizning ahli baytining, ana sahobalarining Ağatı kelip gitken barcha peygamberlerin, ümbiyelerin haminde bizlerin de işmeşlere kelip, kollarımızını ko'tarib, dua kılmışı kardeşlerimizden de nin diyar baklardan mutitse eti ani bulsa eti anilerimizin ebi ve bay irham kız tuğanlarımızın ummen bizlerden nin diyar baklardan mutitken bulsa şuların başarılan ruhlarını, şubuklarını şahat kılsan idi. Ve takiden onların kabirleri, irkunlarını kıyım kılsan idi. Dünya yüzünde mendeşilik bilen bilip ham bilmeyi kılgan onaklarını yorluklap, kılgan izliklerin kabullıklarına iştirip, ecir ve sevaplarını orttırıp sonra barışak onlarında Rabbim cennetlerden nasiplarda eylesin. Ya Rabbim Allah'ın isen bulgana hem bir ette şu gayet namazına şu meşgul edilen barcha kardeşlerimizge alanı yakınlarına, tuğanlarına, balalarına, helal fetlerine hem şey İslam ehline de Rabbim Allah isenlik ve iminlikler nasibiyle vefetlerden ve bileden imikle ve kalgan ömürlerimizde de şu bizden hak yolunda bulup, İslam dininde bulup, Rabbimizden kuşkan üretip, tiğanlarına teyilip yaşayana barcha bizge nasiplarda eylesin. Ya Rabbi izgi mübarek günlerinde, kurban gayeti günlerinde yaşayıp Rabbim Allah uzun izalığına ümit eteminde kurbanlar şalarga niyetledik. Rabbim Allah şalaşak kurbanlarımızda da kabullıklarga iştirsen ya Rabbim Allah. Şimdi uzun izalığın için şu kurbanlarını şalap ya Rabbim Allah. Günahlarımızdan paklanıp indi günlerimizde iminlik, tanışlık, bereketinde yaşarlar Rabbim Allah. Günlerden nasiplarda eyle. Rabbim vücutlarımızga, mallarımızga bereket birsen ya. Ballarımızga, balalarımızdan tevfik, hidayet, iman, istiqat birsen ya Rabbim Allah. Canlarımızga, tenlerimizga selametlik birsen edi. Rabbim Allah bizlerge hayırda bulgan ilimlerine, hayırsız ilimlerden, hem fitnelerden bizni yarak olsan edi. İllerimizge, günlerimizge, şahirimizge, şın eminlikler, şın tanışlıklar Rabbim nasiplarda eylesen edi. Hindi jitekçilere bize de hayır iksan bulup ya Rabbim Allah. Üzlerine halk bilen hayında Rabbim Allah, adil hukum etip ya Rabbim Allah. Hukum etip yaşarga Allah'a günlerinde Rabbim üzlerine nasiplarda eylesen edi Rabbim Allah. Ya Rabbim. Endi ushbu bayram kunlarimizda Rabbim Allah maturg'ina o'tkariga, tinchlik bilan, iminlik bilan Rabbim Allah endi shay istalar orasida o'tkariga, endi qurbon itlarini ovuz etib, endi yorli muhtojlarni da unutmaycha, ularga da rahmat so'zlarimizni, endi rahmat qullarimizni so'zarga, endi irishlarni shariga Rabbim o'zing nasiblarda eylasang edi. Rabbana atmimna nuran ighfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana innana amana waghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الراحمين آمين. Allah Teala kabul etsin, razı olsun cemaat. Endi şunun bilan bizning masjidda ibodatlarimiz tamam. Hozir endi kimlarning qurbonlari bor, rahim etib shu o'rinlarga borib endi qurbonlarni shorlar inshaalloh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin bayramlarimiz. Muborak bo'lsin bayramlarimiz. Muborak unda tabashag'iz. السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. مبارك بسم بيرامنا. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم مبارك بسم بيرامنا. السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم وبركاته. السلام عليكم. مبارك بسم بيرامنا. مبارك بسم بيرامنا. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من أولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا Muhterem cemaat, bir iğlan aytılmışı kalgan. Öyle kişiler gidip bitmedi, iştirirler inşallah. Bizden bugün saat, ileden saat 1'de mında şu meşit teritoriyasında balalar için bayram iştirirler. Balalarımızı, onaklarımızı alıp geliriz. İnşallah bir motor bayram bulacak. Onlar için oyunlar, atraksiyonlar, viktorinalar, başka şimdi mavukturgıç oyunlar bulacak inşallah. Saat 1'de balalar bilen mında Allah versin. Giresin mi? Ki? Ya gidesin de. Aha yarar inşallah. Bunda da başlayacağız. Kilminde. Bismillahirrahmanirrahim. Yorulmallah, hindi şüphe verenlerden tanış, kınama turğuna ötkere bizi bergen nasiplarda eylesen ede, molayta prabanlar şalap, üzerine rahmetine, üzerine zalanga erişirge, her birimizge nasiplarda eylesen, Rabbana atina fid dünya hasenete ve fil ahiret hasenete ve qina azabin nar, birahmin, amin. Allah razı olsun, kabul etsin cemaat. Kimle, ap gittiler mi? Nerse? Kar bilgili bula. Amin şulabız. Amin şulabız. Aha yaray. Selam aytan da kadar. Aleykümselam ve berakat. Rahmet. Yıkılla. Ay Allah taş şakara iken diye koyar. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين